Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Төзелеш эшләре мэр контроле астында. Ноэль Мәхдиев Татар драма театры һәм онкодиспансер биналары төзелешен карады. Җиде 21 йортында 46 ел подъезд һәм фасадлар ремонтланмаган. Төзекләндерү алдагы 20 елда да көтелми. Моның сәбәбе нәрсәдә, Эльвина Андрова белеште. Театрда яшьләр үзәгедә бер бинада Мчолы мэры Ноэль Мәхдиев шәһәрнең социаль-мәдәни объектлары, Татар драма театры һәм онкология диспансеры биналары төзелешен тикшерде. Тулырак алдагы сюжетта. Элекеге Колизей күңелөшү комплексы булган бинада булачак Татар драма театры бинасында инженер системаларын төзиләр. Бинаның яшьләр үзәге булачак ягында монолит каркас монтажланган инде. И объект не будет только работать в дни проведения спектакля. Молодежный центр будет работать постоянно, ежедневно. То есть активность на этом объекте будет высокая. Театрның яңа бинасында 2 тамаша залы булачак, берсе 300, икенчесе 80 урынга исәпләнгән. Төзүчеләр төп эшләрне 2020 елның көзендә тамамларга ниятлиләр. Шәһәрдә яңа театр бинасы барлыкка килү 1 елы 3 мәсьәләне хәл итәргә мөмкинлек бирәчәк. Татар драма театрының хәзерге бинасы да буш тормаячак. Анда Курчак театры күченергә әзерләнә. Шәһәр мэры онкология диспансеры төзелешендә карап чыкты. Ул радиологик һәм амбулатур блоклардан торачак. Ашыгыч ярдәм хастаханәсеннән диспансерга бина эченнән чыкмыйча гына да хәрәкәт итеп булачак. Төзелеш эшләре барган арада белгечләр җәлеп итү белән шөгыльләнәләр. Үзәккә эндоскопист, онколог, рентгенолог, патологоанатом һәм башкалар кирәк. Около 120 штатов врачей. Они перейдут сюда? Они перейдут сюда. И плюсом еще 50. И плюсом 52 врачей. И к нему еще средний медперсонал, младший медперсонал и техническая служба. В общей сложности около 260 штатов. Сколько? 260 штатов. Объект Россия Федерациясы һәм Татарстан Республикасы бюджеты хисабыннан төзекләндерелә, төзелүгә 2 миллиард сумнан артык акча каралган. Бирдә бөтен Кама аръягыннан 800 меңнән артык кеше дәвалана алачак. Димәк, белгечләр Түбән Кама, Әгерҗе, Алабуга, Менделеевск, Мензелә, Мөслим якларында яшәүчеләргә дә ярдәм күрсәтәчәк. Төзелеш монтаж эшләрен 2020 елның 3нче кварталында тамамланырга ниятлиләр. Шуннан соң җиһазларны монтажлаячаклар. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Февральда Чаллының бер предприятиесе территориясына 43 яшьлек эшче һәлак булган. Әлеге факты буенча тикшерү комитетында тикшерү үткәрелә. Башлангыч мәгълүматлар буенча ир автомобильдән металл балкаларны бушату белән шөгыльләнгән. Бер мизгелдә балкалар кузовтан эшчегә төшә. Алынган тән җәрәхәтләре нәтиҗәсендә ул шунда ук вафат була. Әлеге вакыйганың барлык нечкәлекләрен билгеләүгә юнәлтелгән чаралар үткәрелә. Җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Йортларның подъездларына һәм фасадларына күптәннән ремонт кирәк. Безнең редакциягә яңа шәһәрнең 7нче комплексына эшләүчеләр мөрәҗәгать итте. Бу микрорайонның йортларына инде 45 елдан артык, һәм аларның фасадлары бер тапкыр да ремонтланмаган. Стеналар аша фатирларга салкын һәм дымлылык үтеп керә. Теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Безнең менә бер полоска обой сразу төште, астан кап-кара булып чыкты. Шуның өчен без менә җылырак имештә булсын дип капладык гипсокартон белән. Обой ябыштырыр алдыннан стеналарны күгәрәктән эшкәрткәннәр, тик бу булышмаган. Минхаҗетдиновлар гаиләсе җиде 18 йортында яши. Идарәче компания вәкилләре аларга күгәрәк барлыкка килмәсен өчен бөтен җиһазларны стена буеннан алып куярга киңәш иткән. Бүлмә салкын, йокларга залга күчергә туры килде, ди Фәридә Минхаҗетдинова. 7нче комплексның башка йортларында да шундый ук проблема. Йортларның җылылыгы түбәнәйгәннән түбәнәя бара, стеналар күгәргән, идәнгә баса торган түгел, бик нык салкын. 14 катлы җиде 21 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгатьләрне 2014 елда ук яза башлаганнар. Ул чакта аларга ремонт 2017 елны булачак дип җавап биргәннәр. Аннары 2021-гә кадәр кичектергәннәр. Әмма быел шәһәрдәшләребезгә 2043 елга кадәр ремонтланырга тиешле йортлар исемлеге бирелгән. Аларның йортлары биредә юк. Шулай ук җиде 15 һәм җиде 13 йортлары да ремонт көтә. Подъездларның шыксызлыгы, фасадлары да моңа ишарә ясый. Ә 7-17 йортында хәл бераз башка. 7-17 йортының подъездларында 2 ел элек ремонт узды. Биредә ишекләрне, почта ящикларын алыштырдылар, стеналарны һәм түшәмнәрне буядылар. Монда чиста, чөнки тиешле график буенча җыештырып торалар. Биредә яшәүчеләр сүзләренә караганда, хәзер йортка керү күңелле.
Электротехников идаречи компаниясында Татарстанның Тұрак коммуналь хуҗалыгы фонды йортларының исемлеген раслагач, фасадларын ремонтлаячаклар дип хәбәр иттеләр. 7-17 йортында 2021 елда кыска сроклы программа буенча капиталь ремонт узачак. Следующая трехгодичная краткосрочная программа будет формироваться в 2022 году. И только тогда мы сможем определенно сказать, какой из домов войдет в эту программу. Однако следует учитывать наличие задолженности каждого многоквартирного дома перед тем же фондом. Бүген 7-21 йортының гомуми бурычы 1 миллион сумга якын дип хәбәр итте Ирина Трифонова. Аны исемлеккә кертү турындагы карар әҗәт кайтаруны исәпкә алып кабул итәчәк. Башка йортларда яшәүчеләр дә бурычлылар исемлегендә. 7-18 йортында бурыч 200 мең сум, 7-13 йортында 279 мең сум тәшкил итә. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Безнең ишек алды программасы буенча Татарстан халкыннан тәкъдимнәр кабул итәчәкләр. Моның өчен сайт һәм кол үзәк булдырачаклар. Халык фикере концепция формалашканда гына түгел, программаны тормышка ашырганда да исәпкә алыначак. Сораулар, тәкъдимнәр, шикаятләр кайнар элемтә аша тәүлек буе кабул ителәчәк. Тәкъдимнәрне оператив эшкәртү өчен сайтта булачак. Шулай ук халык контроле да аларны кабул итәчәк. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгатьләрне үзе контрольдә тотачагын белдерде һәм халык катнашыннан башка бернинди карар да кабул итмәскә боерды. Бүтін шәһәр чаңгыга басты. Шалда Татарстанның чаңгы юлы 2020 дип аталган традиционный ярышлар узды. Катнашучылар өчен 2-дән алып 5 километрга кадәр трассалар әзерләделәр. Быел кышкы спорт бәйрәме 3 юбилей датасына багышланган. ТАССРның 100 еллыгына, Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына һәм Чаллыга шәһәр статусы бирелүнең 90 еллыгына. Быел кунаклар арасында мәртәбәле спортчылар Николай Зимятов һәм Александр Завьялов бар иде. Республиканың башка шәһәр һәм районнарыннан да килүчеләр күп иде. Профессионаллар белән бергә, әмма айрым категорияләрдә сәламәт яшәү рәвешен яратучылар да катнашты. Иң масса күләм йөгерешләре мәктәп укучылары һәм шәһәрнең югары уку йортлары студентлары арасында узды. Стартка исә барлыгы 22 мең ярым кеше чыкты. Чаңгыда йөрүчеләр өчен, һәрбер өчен яраклы дистанция 2 километрдан алып 5 километрга кадәр 300 метрда бар бугай мәктәпкә яшьтәге балалар өчен. Бу бәйрәм, шуңа күрә барысында бүтән чаңгы шуучыларны шу бәйрәм белән котлыймын. Бу беренче мәртәбә белән шуым түгел минем, инде берничә мәртәбә катнаштым бу чарада. Миңа 79 яшь, бүген 2 километрга барырга дип һәм әйбәт результатны булыр дип өмет итеп калам. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приглашаем с 12 по 14 февраля в выставочный центр «Экспокама» на всероссийскую выставку «Машиностроение, металлообработка, металлургия, сварка 2020». Компания «Армада» предлагает суперакция на стальные и межкомнатные двери скидки до 5000 рублей. На теплицы монтаж в подарок. Компания «Армада». Телефон 366 39. Медицинский центр «Ликон Плюс». Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио- и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48.